أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه أجمعين Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһ субхана тәгалә һәрберебезгә дә хәерле көннәр, хәерле тормышлар насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә һәрдаим мөрәҗәгать итеп, әй адәм балалары яки әй иман китергән бәндәләрем, колларым, Аллаһ Тәгалә кушканча яшәргә тырышыгыз. Чөнки Аллаһ Тәгалә кушканча яшәргә тырышсагыз, Омтылсагыз, Аллаһ Тәгалә сезнең ике дөньяда да сәламәт кылыр, дөньягызны киңәйтер, бәрәкәт бирер һәм инде ахирәттә дә сезне ут газапларыннан коткарыр, сезгә начарлык, яманлыкларны бирмәс һәм сезне ничек кенә булса да Аллаһ Субхана Тәгалә үзенең мәгъфирәте белән гафу итәр, ди. Адәм баласы бу дөньяга килгәннән соң үзенең Аллаһ Тәгаләгә һәрдаим, Я Раббым, шәһадәт кылдык, сине генә таныячакбыз, синең кушканча гына яшәячәкбез дип әл-Мисак вакытында, ягъни җаннар бар булынган вакыттагы биргән вәгъдәсен оныта. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә, Әй инсан, ди, әй оныткан кеше. Инсан дигән сүз кешене дә белгертә, шулай онытучы икәнлек дигән бер сүзе дә мәгънәсе бар. Инсан, нисиятун дигән, онытмак дигәннән килеп чыккан. Әй инсан, фәзкуруни, мине искә төшер. Әй инсан, вәгъдә бирдең. Кайчандыр син миңа вәгъдә бирдең, син кушканча яшәячәкмен, дидең. Әләстү бираббикум дип сораган вакытта, шушыны исеңә төшер, исеңә төшерер өчен мин пәйгамбәрне җибәрдем, шул пәйгамбәр аша сүземне, Коръәнне җиткердем, ди Аллаһы Тәгалә. Бер нәрсәдән курыкмыйча, Аллаһы Тәгаләне искә төшерсәң, бер нәрсә уйламыйча, үзеңнең тормышыңны хәерле кылырсың, бер нәрсә дә кирәкмәгәнне башыңа кертмә, ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә синең бөтен эшеңне үзе хәрәкәтләндерәчәк, үзе сиңа ярдәм итәчәк, ди. Әгәр дә бер кеше Аллаһ Тәгаләне искә төшерде исә, әгәр дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бар дип, ул бер дип, Лә илаһә илляллаһ дип, яки Субханаллаһ дип, яки Әлхәмдүлилләһ дип, яки Аллаһу әкбәр дип, Яки инде башкача, Аллаһ Тәгаләнең Коръәнен укыды, намазларында торды, һәрдаим исендә, фикерендә, күңелендә, калебендә Аллаһ Тәгаләне йөртте исә, Аллаһ Тәгалә әйтә, Мин дә бу кешене һәрдаим исемдә тотармын, ди. Аллаһ Тәгалә исендә тоту дигән сүз, ягъни ул безгә үзенең мәрхәмәтен бирәчәк, дөньябызны киңәйтәчәк, дөньябызга бер иркенлек бирәчәк. Әгәр дә бер кеше Аллаһы Тәгаләдән, Аллаһы Тәгаләдән генә куркып, бары тик нинди генә куркыныч нәрсә булса да, тешен кысып, күзен җомып, Аллаһы Тәгаләдән генә курка торган булса, нинди генә э, халык арасында мөмкинлеге булса да, мәсәлән, бер кешенең мөмкинлеге бар, ул ул да булса, мәсәлән, кешегә ялагайланып, яхшатланып, анарга бер яхшылык эшли дә, ләкин Аллаһы Тәгалә Кушмаган эш була ул. Димәк ки, Аллаһы Тәгаләдән курыкмыйча бер кешенең эшен, кешенең мәнфәгатен эшләде, кешенең мәнфәгатенә бер җай тапты дигән сүзне белгертә. Әгәр дә кеше шушылай шушыны да күз йомып, тешен кысып, шунардан ваз кичеп, юк, бу кешенең мәнфәгатен үтәмим, Аллаһы Тәгалә моны хәләл кылмады дип, Аллаһы Тәгаләнең газабы булыр дип куркып калды исә, Аллаһы Тәгалә әйтә, бу кешедән Бөтен җан иясе курка башлачак, ди. Бөтен җан иясе монардан курка башлаячак. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән куркыса, әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең харамын алырга, харамнарына керешергә курыкты исә, Аллаһ Тәгалә тыйганнардан тыелып, Аллаһ Тәгаләнең ачуы төшәр, берәр нәрсә эшләсәм дип куркып йөрде исә, Аллаһ Тәгалә кыямәт мәйданында миңа үзенең ачулы карашы белән карар дип куркып йөрде исә, ул вакытта бөтен җан иясе бу кешедән куркачак, ди. Әгәр дә кеше мәнфәгате белән бер кешедән куркып, әһә, мин эшсез калам, мин, мәсәлән, миңа ниндидер бер тиешле шушы түли торганын түләмичә калдырыр дип, шуңа күрә сүз дәшмим, шуңа күрә э, Аллаһ Тәгалә харам кылган булса да, мин моны куркам бу кешедән. Бу кеше хәер миңа бирмәсә, аннан соң гаиләм бар, тегесе бар, монысы бар. Шуңа әзрәк аның белән э, итеп җалагайланыпмы, ничектер бер юллар табып, харам юллар табып, аның күңелен күрим инде дип йөрде исә, шунардан курыкты исә, Аллаһ Тәгалә әйтә, бу кеше бөтен нәрсәдән куркачак ди. Аллаһ Тәгаләдән генә куркып яшәсә, бөтен нәрсә алардан куркачак, Аллаһ Тәгалә куркыттырачак. Әгәр дә ул бер кешедән куркып та, Аллаһ Тәгалә кушмаганны эшләде исә, бөтен кешедән, бөтен җан иясеннән, төннең караңгылыгыннан да куркачак бу кеше ди. Аллаһ Тәгалә шушыны билгели Кудси хәдистә. Мөхәммәд саллаллаһу бу мәсьәләдә шулай ук бары тик Аллаһ Тәгалә генә юлы безгә юл ди. Бары тик анардан гына куркырга кирәк, бары тик аны гына искә төшерергә кирәк. Һәр даим. Ризыгың булды исә, Аллаһ Тәгаләне искә төшереп шөкрана кылдың. Ризыгың артты исә, мәсәлән. Ризыгың кимеде исә, бел, Аллаһ Тәгалә сине киметте. Бер кеше сиңа начарлык килеп берәр эш эшләде исә, аны да бел, Аллаһ Тәгалә аны да йөртә, сине дә йөртә. Ничек кенә уйласаң да, сиңа бер начарлык эшләргә килде исә бер кеше, белеп тор, аны да Аллаһ Тәгалә сиңа җибәрде. Шуны искә төшер. Бу Аллаһ Тәгаләнең бер хикмәте дип. Һәр вакытта, һәр вакытта истә торырга кирәк. Мине истә тотыгыз ди. Әгәр дә ди Аллаһ Субхану ва Тәгалә әйтә, мине тыныч кына, күңелегездә генә истә аласыз икән, зикер кыласыз икән, мин дә сезне бөтен кыямәткәчә кадәр, кыямәт мәйданында да бөтен гөнаһларыгызны яшертен кылырмын ди. Мин дә сезне яшертен, бөтен җирдә, кая гына барсагыз да искә ала торган булырмын. Сезгә көтмәгән җирләрдән, көтмәгән урыннардан сезгә минем рәхмәтем киләчәк, ди. Әгәр дә бер җәмәгать арасында кычкырып, мине зикер кылсагыз, Лә иләһә илляллаһ дип әйтсәгез, ди, мин сезне бөтен җан ияләре арасында шулай сезнең исемегезне югары дәрәҗәгә күтәрермен. Ачыктан-ачык зикер итәрмен. Бөтенесе, минем телем белән, ягъни хайваннары да башкасы булсын, кешеләр булсын, башкалары булсын, синең исемеңне күтәрә башларлар, ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи Аллаһ Тәгаләнең хәтта менә Инширах сүрәсе иңде. Пәйгамбәребез саллаллаһу бу мәсьәләдә аңламагач, ягъни аңламагач түгел, шушы мәсьәләдә бер сораулар туа башлагач, Әләм нашрах ләкә садрак, диде. Сиңа исламга без якынайтмадыкмы, диде. Аллаһ Тәгалә. Әләм нәшрах ләкә садрак. Вә рафәгънә ләкә зикрак, ди. Синең исемеңне бөтенесенең бөтен дөньяда күтәрдек, ди. Хәтта синең дошманнарың да бер туктаусыз Мөхәммәд, Мөхәммәд, Мөхәммәднең Алласы бар, Мөхәммәднең Алласы бар, нинди Алла икән ул, Мөхәммәд, һәрдаим бер туктаусыз аның гайбәтен чәйнәделәр. Шул гайбәт белән зикер кылдылар үзләре дә белмичә, ди. Ләкин начар яктан кылдылар. Алай зикер кылырга кирәк түгел, хәерлесе белән зикер кылырга кирәк ди. Ягъни хәтта сиңа Аллаһ Субхана Тәгалә дошманнарың аша да синең исемеңне югары дәрәҗәгә күтәрттерәчәк. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләне син халык арасында ачып, аны ачыктан-ачык зикер кылып йөрсәң, зикер кылып йөрүебез нәрсә? Менә мәчеткә киләбез ачыктан-ачык, курыкмыйча. Урамда әдәпле йөрибез. Берәр кеше нәрсә шул син болай кыланасың дип сораса, безгә нәрсә дибез? Аллаһ Тәгаләдән куркырга кирәк дибез. Менә монысы харам, монысы хәләл дибез. Аллаһ Тәгаләне ачыктан-ачык зикер итү дигән сүз. Шулай ук инде берәр кешегә киләбез дә, ла илаһа илляллаһ дип әйтергә кирәк дип әйтәбез. Яки инде үзебез бер-бер нәрсә килеп чыкса, Аллаһу әкбәр дип кычкырып куябыз. Менә хәзер тәшрих тәкбирләрен кычкырып, бөтен халык ишетелерлек иттереп әйтәбез. Бөтен җәмәгать белән. Шуның кадәрге Аллаһ Тәгаләнең тәкбир кылганыннан соң да Аллаһ Тәгаләне безне читтә калдырырмыни? Калдырмый, әлбәттә. Тәшрик көннәре буенча, ничә көн буенча без инде шушы ничә намазда Һәрдаим Аллаһ Тәгаләне Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр дип кычкырып, Аллаһ Тәгаләне тәкбир кылабыз, Аллаһ Тәгаләгә хәмдү сәна кылабыз, мактыйбыз аны. Шушының кадәрек ихлас күңелдән тәкбир тәшриклары, тәшрик тәкбирләрен әйтеп тә, шулай ук Аллаһ Тәгаләне һәрдаим искә төшереп йөреп тә, Аллаһ Тәгалә бездән ваз кичәрмени? Безне читтә калдырырмыни? Безне ризыксыз калдырырмы? Безне бәлагә дучар, бәлагә дучар итәрме? Безгә авырлык китерерме? Китерми, әлбәттә, читтә калдырмый. Фәзкуруни әзкуркум ди. Мине искә төшерсәгез, мин сезне исемнән чыгармам, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Ибраһим галәйһиссәламның мисалы. Утка аткан вакытта Җәбраил галәйһиссәлам килә. Җәбраил, мин дога кылам, син амин дип, э, Җәбраил галәйһиссәлам әйтә, Ибраһим ди, мин дога кылам, син амин дип әйт. Аллаһ Тәгалә сине коткарыр ди, синең амин дигән сүзең белән бәрабәр. Син Аллаһ Тәгалә җибәрдеме, яки үзең теләп килдеңме ди. Үзем теләп килдем, ди. Син Хәлилулла, Аллаһ Тәгаләнең дусты, ди, иң кадерлесе. Шуңа күрә әйдә дога кыл, ди. Юк, ди. Мин Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, Аллаһ Тәгалә бар дип, бер дип, потларга табынмагыз дип, шушы дәрәҗәгә җиттем дә, мине утка аттылар да, мин хәзер утка очып барам, төшеп барам. Аллаһ Тәгалә теге вакытта күргәнне хәзер күрмимени мине, ди. Әлбәттә күрә, ди. Аллаһ Тәгалә муен тамырыгыздан да мин сезгә якын, сезнең сөйләгән сүзегезне генә түгел, уйлаган фикерегезне генә түгел, яшен тизлеге белән күңелегездән үтеп, үтеп киткән хисне дә белеп торучымын дип әйтүче, ди. Кирәк икән, Аллаһ Тәгалә коткарыр. Әгәр коткармый икән, димәк, минем шушылай булырга тиешле тәкъдирем, ди, мин анарга буйсындым. Аллаһ Тәгаләгә Инналлаһа хайрул вәкилә, ягъни Аллаһ Тәгалә иң хәерле бер гарант, иң хәерле бер яклаучы. Шуңа күрә нинди генә хәлләр булса да, без Аллаһ Тәгаләне зикер итәбез. Нинди генә хәлләр булса да, Аллаһ Субхану Тәгаләнең нигъмәтләреннән баш тартмыйбыз. Начарлык белән киләме, яхшылык белән киләме, һәрдаим Аллаһ Тәгаләне изгелек белән дә Аллаһ Тәгалә теге изгелек булган вакытта да, Аллаһ Субхана Тәгалә безгә авырлык китерсә дә, бу бөтенесе дә Аллаһ Тәгаләдән дип кабул итеп алабыз. Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләһ, шуның бәрабәрендә Аллаһ Субхана Тәгалә безне ризыксыз калдырмый. Аллаһ Субхана Тәгалә шуның бәрабәрендә ике дөньябызны сәламәт кыла. Бу дөньяда бераз яшәгәннән соң, икенче дөньяга күчәбез, әле кабер тормышы бар, кабер тормышыннан кыямәт мәйданы бар, аннан соң инде мәңгелек башлана. Ул вакытта да ташламас. Сез мине әгәр дә истә тотып, миннән курыксагыз, башка нәрсәдән курыкмасагыз, Аллаһ Субхана Тәгаләнең харамына керешмим дип Аллаһ Тәгалә тыйган нәрсәләрдән куркып яшисез икән, бөтен нәрсә сездән куркачак. Харам үзе, дөньяның кабахәтлеге үзе сездән җәяүләй качачак. Шайтан Аятел-Көрсидән ничек җөгереп киткән кебек, сездән дә дөньяның кабахәтлеге, шайтаны да, башкасы да, башка төрле нәрсәләр дә сездән качачак, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә Аллаһ Тәгаләдән куркып, Аллаһ Тәгалә ризалыгын эстәүчеләрдән булуыбызны насыйп итеп, һәммәбезне дә үзенең мәгъфирәтенә, үзенең мәгърифәтенә кертеп, Аллаһымма үзенең җәннәтләре белән шатландырырга, шатландырсын, һәммәбезгә дә аның йөзен, дидарын күрүебезне насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар.